Туган ил, туган ердән башлана. Сибай гимназия интернатында узган төбәк фәнни-гамәли конференция тап ошо девизга таянып оештырылды. 112-нче Башкорт атлы дивизиясына арналган сара Сибай калаһының тарих һәм туган якты өйрәнү музее Сибай кала башкорттары курултайы менән берлектә үткәрелде. Конференцияның башында торучы безнең ардаклы башкорт халкының улы, дип әйтсәм дә хата булмас, Үтәгүлов Рамадан Исмәгыйль улы башланы. Ул данлыклы 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының хәрби юлы турында балалар белән, халык белән дип тырышты. Менә шул ният белән ошо интернат гимназия интернатта 3 ел элек әле тәүге мәртәбә гамәли конференция үтте. Бу вакытта Роман агай үзе тәрәйен әле конференцияга үзе катнашып, алып барып, бүләктәр тапшырып. Унда шуны әйтергә кирәк, бу конференцияга Урал Аръяга районнарының мәктәпләре укучылары килә инде. Укытучылар белән бергә ул бик югары кимәлдә үтә. Уның эземтәһе зур, кеше балалар, укучылар килергә тырышып торалар. Безнең районнарда булганда шуны күреп торабыз. Быелгы конференцияга Сибай калаһы, Баймак, Әбиялил, Хайбулла, Бөрьян районнарынан эштәр тәкъдим ителде. Укучылар Ватан һугышындагы герой якташлары турында эзләнүләре менән сыгыш яһаны. Улар етәкчеләре менән бергә бик зур материал туплаган, архив документтары, фотографиялар тапкан. Был үзе үк эзләнү эшләренең едди алып барылуы турында һөйләй. Мөхәммәдиярова Гөлнара Наил кызы булам. Минем укусым Хунафина Илүзә Илмир кызы. Мин аны 1-нче класстан укытам. Менә быел 5-нче класска була, мин аның тәүдә шул башлангыч класста язган иншаларынан презентация үзебезнең билдәле, авылыбызның билдәле кешеһе Сурин Рамазан Әүхәди улы турында әзерләнеп һөйләргә килдек. Ул безнең авылның бик күренекле, ихтирамлы кешеһе. Оның баласы авыр һугыш елларына туры килә. Ул һугыштың, аслыктың бөтә михнәтләрен күргән кеше. Бұл конференцияла біз бірінші тапқыр ғана қатнашмайбыз. Фұрсат сыққан хайын қатнашырға тырышабыз. Бұнда меңа немәһіне оқшайында біздің башқұрттың көрінікті шәхістәрін үйренәбіз. Һәм шулардың яқшы хыдаттары арқасында енді біз келесек буынды тәрбиелейбіз. Мен быйыл Алдар Батыр турасында эш алып келдім. Алдар Батыр 1940 елдардағы һугыштарда катнашкан. Ул Әхмәр авылында уның улдары немәкәй таралып киткән. Безнең шәҗәрә шул Алдар Батырга тоташкан. Фәнни-гамәли конференция 2 секцияла эшләне. Ижади эштәрде баһалаучы комиссия Баймак районынан Азалия Аминеваның, Хайбулла районынан Илүзә Хунафинаның, Әбиялил районынан Гөлшат Гыниятованың эзләнүләрен югары баһаланы. Гөлсәрия Абилева, Радмир Исәнгулов, Гөлгинә Арскилдина, Яңлыктар хезмәте. Сибай калаһының балалар художество мәктәбендә Батырдар иле дип аталган 9-нчы асык республика конкурсы еңүчеләре тәбрикләнде. Башкорт халык иҗады юлларын өйрәнүгә һәм хаклауга юнәлтелгән был сарала яшь иҗатчылар ихлас катнаша. Быелгы конкурска республиканың 12 калаһынан һәм 19 районынан, шулай ук Силәбе, Ырымбур, Свердлов өлкәләреннән 500-дән ашу эш җибәрелгәйне. 7 яшьтән алып 18 яшькә тиклем балалар һәм үсмерләр Урал Батыр эпосы, башкорт халык әкияттәре, риваяттәр, төрле фольклор темаһына иҗади эшләрен тәкъдим итте. Башка елдардан айырмалы рәвештә быелгы конкурска дизайн һәм кием модельләрен әзерләү юнәлеше буенча ла иҗат өлгеләре кабул ителде. Батырдар иле конкурсы тәүдә Сибайдагы Башкорт һынлы сәнгать мәктәп коллективы тарафынан кала кимәлендә генә оештырыла башлай. Тиздән ул төбәк, унан республика киңлекләренә сыга. Яшь иҗатчылар һынлы сәнгать, графика, компьютер графикаһы, скульптура, агач тыгырлау, шулай ук тукыма, киел, туз кулланылган бидәү сәнгате буенча эшләрен тәкъдим итә.
Конкурстың баһалау комиссияһы рәисе, Өфө сәнгать колледжының художество бүлеге мөдире Сергей Игнатенко әйтүенсә, ижади ярышка ебәрелгән эшләр осталарса башкарылган. Катнашучылар һәр номинациялы айрым билдәләп үтелде. Ә бына Денир Байегитовтың агыстан һырлап эшләгән Урал Батыр һәм Дияуханы гран-при дәрәҗәһенә лайык булды. Денир Рамадан Өметбаев исемендәге Башкорт лицейының укучысы, Сибай художество мәктәбендә етәкчесе Янудак Кылысовтан дәресләр ала. Батырдар иле конкурсына тәкъдим ителгән эшләрне баһалаганда авторларның исем-шәрифе күрһәтелмәй. Бындай алым һәр яктан гадел дип исәпләнә. Баһалаучылар фикеренчә, быелгы конкурста Сибай художество мәктәбе укучылары һәр сактагыса үрнәк булып торды. Гөлсәрия Абилова, Руслан Көмешкулов, Гөлгенә Арыскилдина, Яңалыктар хезмәте.